Дуслар, күптән түгел генә сез бездән сораган идегез. Менә пионер лагерьларында, балалар бакчаларында бирелә торган, һәркемгә таныш булган бер гади генә ризык, омлет ясарга дип, без менә шушы җиңел генә әзерләнә торган, йомыркадан әзерләнә торган ризыкны сезнең белән бүген эшләп карыйбыз. Аның өчен менә без алдык 6 йомырка, бу инде бер гаиләгә иртәнге аш исәбеннән исәпләп алынды. Бер йомырканы әгәр дә инде без каядыр бер 57-60 грамм дип алсак, бергә бер исәбеннән менә йомырка алган булсак, шуның хәтле без сөт алачакбыз. Димәк, менә минем монда 6 йомырка, 300 мл сөт алдык менә, һәм тәминчә генә без аңа тоз салачакбыз. Хәзер менә эшебезне башлыйбыз. Йомыркаларны ысытабыз инде. Йомырканы без миксер белән булгатмыйбыз, җиңелчә генә менә чәнечке белән шушылай гына булгатабыз да. Әзрәк аңа тоз салабыз инде. Һәм сөт салабыз. Булды, без моны булгаттык. Хәзер читкә алып куябыз да, саласы савытыбызны без сыер мае белән аның бөтен җирендә мойлап чыгабыз хәзер. Менә шушылай. Савытыбызга салабыз һәм аны без кызган мичтә каядыр бер 15-20 минут пешереп алабыз.